легендар Тахир Зөһрә мәхәббәте бүген Кәрим Тинчурин театрында без сезне премьерага чакырабыз. Biz yıl sayın bir spektakl çıkarabız Пушкин картасы boyunca яшьләр өчен. Монда бит инде темасы да гына аның гомерлек мәхәббәт. Ул мәхәббәт аны берәү дә сындыра да алмый. Мәхәббәт аркасында илләр биткән, яңа шәһәрләр калкып чыккан. Үз хисләрем өчен көрәшү, ул ватанга карау, патриотизм дигән тойгылар да бар бу әсәрдә. Әзерләнү авыр булды, чөнки монда безнең инде пластик хәрәкәтләрдә бик күп спектакльбызда. Шулай ук безнең монда сценический бой да бар. Без кылычлар белән сугышачакбыз. Мин бу рольгә бик рәхәтләнеп тотындым. Шуңа күрә бик рәхмәтле Зөлфәт Закировка, безнең режиссерыбызга. Минем героиням инде ул көчле рухлы, үзе бик яшь булуына карамастан, аның эчендә көчле рух бар. Искиткеч эмоциялар Тахир белән Зөһрә язмышы өчен борчылып яшәп утырдым. Бик көчле спектакль. Данный спектакль мне очень понравился. На сердце больно и тронул, да, за душу.